Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студиядә Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада окоп шәмнәре, киемнәр, тактик экипировка һәм хәтта броняның кайбер төрләре, булар барысы да үз куллары белән эшләнгән. На передовой, на линии соприкосновения все наши. Әлмәтнең тегү батальоны клубы хәрбиләргә 1000-нән артык төрледән төрле әйбер җибәргән. Әйдә киттек, тревел-шоуның яңа чыгарылышы эфирда. Мы находимся в самом молодом городе Республики Татарстан. Беренчеләр активистлары кайда булып кайттылар? Балыкларга да кислород кирәк. Зәй экологлары балыкларга суларга ничек ярдәм итә? Әлмәтнең тегү батальоны клубы бүгенге көнгә махсус операция зонасына хәрбиләргә 1000-нән артык төрледән төрле әйбер җибәргән. Окоп шәмнәре, 5 нокталы утыргычлар, киемнәр, тактик экипировкалар һәм башкалар. Волонтерлар үз эшчәнлеген 2022 елның сентябрендә башлаган һәм шуннан бирле эш әйләнеше арта гына бара. Ялга кайткан хәрби тегү өстәханәсенә үз шәхси заказы белән кергән. Монда аңа яңа бронежилет әзерләячәкләр. Монолит бронядан, ягъни эше бронеплитәле булганнарга тегү батальоны әлегә махсуслашмаган, ә менә кевлар материалларыннан эшлиләр. Кевларовые пакеты, то есть они здесь... Менә шундый кевлар пакетлары, алар копчыклар эчендә, ул 24 катламлы, төрелә, тегелә, полиэтилен белән әйләндерелә һәм эретелә. Һәм су үткәрми торган туқыма белән каплана. Ул су үткәрми торган пакет булырга тиеш. Быть непромокаемый пакет. Светлана тегү батальонында 2022 елның сентябрь ахырыннан ук командир булып тора. Ел ярым эчендә алар махсус операция зонасына 300 калын свитер, шуның кадәр үк диярлек башлык теккәннәр. Ә окоп шәмнәре 5 нокталы утыргычлар һәм носилкалар. Волонтерлар әйтүенчә, даими рәвештә әзерләнә. Барлык битараф булмаганнар ярдәме белән тегү батальоны өстәханәсе профессиональ җиһазлар белән тулылана. Аның ярдәмендә тегүчеләр фабрикалардагы кебек диярлек яхшы сыйфатлы продукт чыгара ала. Алар тактик экипировка экспертлары исеменә дәгъва итми, ләкин алар белән бер телдә сөйләшә ала. Хатын-кызларга броняның саклау классларын өйрәнергә һәм армия үзенчәлекләрендә ориентлашырга туры килә. Волонтерлар баштан ук алып бүгенге көнгә кадәр стандарт булмаган заказлар буенча махсуслашалар. Мәсәлән, без 70-нче үлчәмдәге саклагыч костюмы тектек. Безнең хәтта шундый хәрбиләр дә бар, буйлары 2 метрдан озынрак. Лекалы булдырдык һәм тектек. Волонтерларның төп өлеше тулы көн эшли алышы 10 кешедән тора. Алар иртәнге 9-га киләләр һәм кичке 10-да гына кайтып китәләр. Хәзер цехның туқыма, фурнитура һәм башка чыгымнарга ихтыяҗы бар. Иң кыйммәтле позиция кевлар. Аны сатып алу өчен 130 мең сумнан артык акча кирәк. Ничек һәм нинди ярдәм күрсәтү турында Светлананың экрандагы номеры буенча ачыклый аласыз. Хәрбиләргә махсус операция зонасына иң зур ярдәм күптән түгел генә китерелгән. 505 нокталы утыргыч алга батальонына киткән. Хатын-кызлар күңелләренә хуш килгән бу шөгыльне махсус операция тамамлангач та ташларга теләми. Балалар киемнәре тегәргә ниятлиләр. Очень хотелось бы, чтобы наши ребята... Егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Өйләнмәгәннәре гаилә корып тыныч тормыш көтсеннәр иде. Жили полной грудью мирной жизнью. Баулы районы даими рәвештә махсус операциядә катнашучы хәрбиләргә мәктәп укучылары язган хатларны тапшыра. Яшь булуларына карамастан балалар кирәкле сүзләр табалар. Мәктәпләрдә яшь буынны патриотик тәрбияләү буенча зур эш алып барыла. Укытучылар балаларга махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбызның батырлыклары турында сөйлиләр, хәрбиләргә мораль ярдәм күрсәтүнең мөһимлеге турында аңлаталар. Хатлар төрледән төрле, ләкин мәгънәсе бер үк. Укучылар ватанны саклаучыларга батырлыклары өчен рәхмәт белдерәләр, шулай ук аларга тизрәк кайтуларын телиләр. Я пожелала мужества, здоровья. Мин батырлык, сәламәтлек теләдем. Анда булган вакыйгалар тизрәк тәмамлансын иде. Алар илне яклаганнары өчен рәхмәт әйттем. Мы пишем письма уже не первый раз. Хатларны беренче тапкыр гына язмыйбыз. Мин һәрвакыт солдатларга исән-сау, аларны түземсезлек белән көткән гаиләләренә кайтуларын телим. Шундый ук дәресләр башлангыч сыйныфларда да уза. 2нче сыйныф укучылары солдатларга татар телендә хат яздылар. Хөрмәтле солдат абый.
Укучылар язган барлык хатларда гуманитар ярдәм җыю пунктларына тапшырылачак һәм әлбәттә адресатларга барып җитәчәк. Ознакай районыннан махсус хәрби операция зонасына гуманитар йөкнең чираттагы партиясы китте. Анда барлык кирәкле әйберләр, җылы киемнәр, кораллар, азык-төлек һәм башка күп нәрсәләр. Гомуми авырлыгы 10 тонна тәшкил итә. Шулай ук бу юлы алгы сызыкка хәрбиләргә махсус бүләк Нива автомобиле. Аны сатып алуда район предприятияләренең берсе ярдәм итә. Моннан тыш солдатларга кирәкле техниканы, квадрокоптерларны, тепловизорларны, генераторларны да тапшырачаклар. Әйдә киттек тапшыруының яңа чыгарылышын Әлмәткә багышладылар. Мы находимся в самом молодом городе Республики Татарстан – Альметьевске. Младше него только Иннополис. Татарстан халкын республиканың барлык шәһәрләре белән таныштырырга тиешле беренчеләр хәрәкәте проекты нефть башкаласына да килеп җитте. Җирле активистлар үз тамашачыларын анимация мәктәбеннән алып үзәк балалар китапханәсенә кадәр таныштырып уздылар. Ягъни шәһәрнең бер өлешеннән икенчесенә кадәр. Аларның маршрутында шулай ук парклар, күңел ачу һәм иҗтимагый үзәкләр, планетарий һәм шугалак булды. Быелгы кышның карлы, шул ук вакытта салкын булуы тереклек дөньясына да кыенлыклар тудырды. Зәй сулыкларында хәзер боз урыны белән 70 сантиметр калынлыкта. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының зәй бүлеге балыкларның үлүенә юл куймас өчен сулыкларда рейдлар уздыра. Бәкеләр тишү эшендә безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Дала Зәе елгасында махсус корал белән балыкчылар бәке тише. Зур булмаган тишемнәр бу юлы балыкларны коткару өчен. Мондый ысул суга кислород үтеп керергә булыша. Быел сулыкларны каткан. Зәйнең елга күлләрендә 30-40 см калынлыкта боз ятса, кайбер урыннарда 70-кә кадәр җитә. Без үзебез генә монда бер-ике лунка тишеп бернинди файда юк. Менә күмәк балыкчылар белән эшләгәндә безнең эшебез дә күренә һәм безнең файдабыз да булачак. Безнең балыкларыбызны саклап калырга. Чөнки хәзер самый аларның кислород җитми торган вакытлары. Зәмхәриш салкыннар да балыкчыларны куркытмый. Урамда -25 градус суык. Без килгәндә Баграш буясында балык тотучылар бар иде. Комитет әгъзалары аларның да махсус бәкеләр ясауларын сорады. Бер кеше бораулап 20 тишек ясаса да, бу боз астындагы тереклек өчен зур ярдәм дип белгечләр. За счет этого сами будет поступать кислород, чтобы вот эта лунка не замерзла. Когда замерзнет лунка, совсем другой самый этот. А водоник будет препятствовать замерзанию. И плюс самым, значит, кислород будет попадать в данный момент через эту лунку на этот водоем. Бәкеләргә камышлар куеп чыгу да файдалы. Көпшә ролен башкаручы сабак аша суга кислород үтеп керә. Әмнә бу шарлауык дип йөртелүче сулыкта кышында су катмый, шуңа күрә балыкларга кислород тулысынча җитә. Сулыкларда бәкеләр тишу боз үргәнче дәвам итәчәк. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Кара сөт спектакле чираттагы тапкыр тулы зал җыйды. Әсәр нефть башкаласы барлыкка килүгә багышланган. Ул 40-нчы еллар ахырыннан 60-нчы еллар башына кадәрге вакыт аралыгын үз эченә ала. 5 рәссам архив хроникасын заманча театр стилендә тапшырырга тырыша. Нефтьне кара алтын дип йөртергә без күнеккән инде, Аулак студиясы коллективы аны беренче тапкыр сөт белән чагыштыра алган. Мне хотелось сделать что-то про нефть, потому что мы... Нефть турында нәрсәдер эшләргә теләдем, чөнки без нефть шәһәрендә яшибез, һәм миңа бу турыда театр аша бик аз сөйлиләр кебек тоелды. Бер вакыт без аны сөт белән чагыштырдык, монда тукландыручы белән ассоциация. Что с перевода русского на татарский это сөт, молоко это кормилица. Классик театрдан айырмалы буларак заманча театр декорациялар һәм костюмнар кебек мәҗбүри атрибутларсыз да эшли ала. Басым башка төрле сөйләүгә, стандарт булмаган визуаль карарлар сайлауга ясала. Тарих тамашачыга әңгәмә формасында гына түгел, пластика һәм текст белән җиткерелә. Кара сөт спектакле нигезендә Әлмәттә нефть эшкәртү башлангычында торган 4 бораулаучының реаль тарихлары ята. Битумный шахты на забое тогда трудились в основном только женщины. Я представлялась маленькими муравьями в лабиринтах большой влажной почвы.
Сәхнәдәге актрисалар Аулак студиясында тәрбияләнүчеләр. Алар үзләре спектакльне булдыруда катнашканнар, архивта эшләгәннәр, шөгырьдәге нефть музеена барганнар. Узган ел спектакль Алтын битлек Бөтенроссия театр премиясының лонг битенә керде. Ә хәзер спорт темасына күчәбез. Югары хоккей лигасының даими чемпионатының соңгы матчын Нефтяник командасы өйдә үткәрде. Әлмәтлеләр Норильск белән көч сынаштылар. Командалар 3-нче период ахырына кадәр тигез исәп алып баралар һәм финал сыбызгысына 3 минут кала гына җиңү алкасы кертелә. Кайсы команда җиңү яулады? Сюжетта сөйлибез. Исәпне 14-нче минутта Артур Буровкин ача. Тәнәфестән соң составына кайткан Александр Локцев Нефтяникның өстенлеген тагын бер алкага арттыра. Иң кызучы 3-нче периодта башлана. Башта кунаклар 2 тапкыр уңышка ирешәләр һәм исәпне тигезлиләр. Таблода 2-2 яна. Әмма бу көнне уңыш хуҗаларга елмая. Александр Локцев һәм Александр Сумин ярдәме белән җиңү алкасын Данил Гызатуллин кертә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.